Сәлем дуслар, біз Казаныбыз буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Һәм біз бүген Ләскөй паркында. Әлеге паркның тарихы 18 гасырда башлана. Казан үзәгендә генерал-майор Алексей Петрович Лецкийның йорты була. Һәм ул хәзерге Гоголь һәм Горький урамнары кисешкән урында торган. Һәм нәкъ шул йортта 1798 елда император Павел I туктала. Генерал-майорның кунакчылыгы Павел I-гә бик ошый, һәм рәхмәт йөзеннән ул якындагы урамны аның исеме белән атарга боера. Хәзер ул урам Горький исемен йөртә. Генерал Лецкий үзенең утары янында бакча эшли, агачлар утырта, 3 фонарь куя. Шулай ук Казандагы беренче су үткәргечнең ачылышын билгеләп, Лецкий үзенең бакчасында фонтан урнаштыра. Әлеге бакча шәһәр интеллигенциясының аралашу урынына әйләнә. Тора-бара халык телендә Лецкий бакчасы Ләскөй бакчасына әверелә. 20 гасырның беренче яртысында Лецкий йорты сүтелә. Бер 1970 елларда кыз культурасы урынына халык телендә алма дип аталучы яңа шар формасындагы фонтан ачыла. Елда парк төзекләндерелә. Ә инде 2017 елда паркта беренче фонтанның күчермәсе торгызыла. Балалар мәйданчыгы янында Венера Абдуллинаның әбекәй скульптурасы барлыкка килә. Ул оныкларын тәртип бозмыйлар микән дип, тыныч кына күзәтеп тора. Дуслар, Казаныбызның һәр урынының, һәр почмагының үз тарихы булуын онытмагыз. Туган як тарихын өйрәнегез. Бүгенгә сау булыгыз.